Мин сезгә ничек булыша алам? Кем китапханәгә йөри инде хәзер? Һич аңламыйм бу Зөһрәне. Ише эшлим дип, китапханәгә барамысың? Хәзер интернет заманы. Алиса, Мин сезгә ничек булыша алам? безгә әдәбият дәресеннән милли китапханәгә барырга куштылар. Анда Тукайның кулъязма китабы фотога төшерергә кирәк. Шуны интернеттан табып бир әле. Эзлим. Милли китапханә Татарстанның баш китапханәсе. 3 миллион 300 мең дәнә документны эченә ала. Алиса, мин синең Тукай китабы сорадым вообще-то. 3 секунд. Габдулла Мөхәммәтгалиф улы Тукаев, татар халкының бөек Булды, шагыйре. җитте. Алиса, Тукай бөек шагыйрь булуын мин беләм. Миңа аның кулъязма китабы фотосы кирәк. Хәзер эзлим. Сезнең соравыгыз буенча берни дә табылмады. Ничек инде? Кулъязма китаплар Милли китапханәнең кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә саклана. Димәк, Зөһрә китапханәгә белеп киткән. Әле генә язышты бит инде. Нинди сәлам? Әйе, менә баскычтан менеп барам. Фотога күбрәк төшер. Миңа да кызык булып китте. Кайтышлый безгә чәй эшергә керерсең. Әни тәмле торт пешерде. Рәхмәт, мин торт ашамыйм. Симертә ул. Туңдырма да бар, син ярдәм торган җиләклесе. Тыңла инде әйдә. Миңа бит ишен эшләргә кирәк. Эше дәресләрдән соң мөстәкыйль башкару өчен укытучы тарафыннан бирелә торган бирем. Алиса, алай акыллы булгач, нигә миңа фото табып бирә алмадың? Эзлим. Сезнең соравыгыз буенча берни дә табылмады. Мин интернеттан бөтен мәгълүматны табып була дип уйлый идем. Юк икән. Хәзер җавап бирмәгән Зөһрәне көтеп утырырга кирәк. Интернет заманында хәзер китап көтеп утыр инде. Китапларда бөтен мәгълүмат булгач, алар бик күптән барлыкка килгәндер. Кулъязма китап моннан 5000 ел чамасы элек пәйда булган. Беренче басма китап 700 елларда дөнья күргән. Кызык, хәзер дөньяда ничә китап бар икән? Хәзерге вакытта 137 миллион 165 меңнән артык китап исәпләнә. Бу сан секунд саен артып тора. Әллә миңа да берәр китап язарга микән? Искәртәм, бу озак эш. Ярар, еллар буе язмам әле. Моны фаразлау авыр. Яган Гёте Фауст әсәрен 60 елга якын иҗат иткән. Обау. Иң кыска китапны таба аласыңмы? 3 секунд. 2009 елда Владимир Блинов 2 җөмләдән торучы роман язган һәм аны китап итеп бастырган. Бу иң кыска китап булып исәпләнә. Менә бит, син китап язарга еллар кирәк дисең. Кая инде бу Зөһрә? Зөһрә, кая югалдың? Туңдырмаң эреп бетә. Шәвәли, нинди сабырсыз син. Китапханәдә тавышланырга ярамаган да белмисеңме әле? Булды, китапханәдән чыктым, өйгә кайтып барам. Мин бит ни? Ярар инде, ярар, сезгә дә кирип чыгармын. Туңдырма бар дип алдамыйсыңмы? Минем кайчан алдаган бар? Ярар, күрешкәнгә кадәр. Көтәм, пока. О, китап. Миңа инде кичә нәрсәдер бу китап турында әйткән иде. Монда бит берсе дә бар. Зөһрәгә туңдырманы бирмәсәм дә була иде. Ялкаулык һәм саранлык кешедә булган иң начар сыйфатлардан санала.